Бисмиллаһир рахманир рахим, хөрмәтле милләттәшләребез, хәерле көн барыгызга да. Уразаев әфәнде мине сәүдә министрына күчерде. Мин авыл хуҗалыгы һәм азык Без мин гомер буе шулар белән эшлим. Менә үзем дә соңыннан гына аңладым. Гафу итегез. Бүген барыгызны да тәбриклисем килә. Язның беренче көне, беренче март белән яз кояшы бөтенебезнең дә күңелләрен эретеп, Кояшлы матур көннәр безгә бары тик сәнәгать, яхшы көннәр, имин тормышлар, тынычлык алып килсен дип телисем килә. Һәм инде безнең хөрмәтле президентыбыз Рөстәм Нургалиевичның Миңнехановны бүген тормыш бәйрәме туган көне ил җитәкчесе буларак без дә аңарга телик исәнлек-саулык, үзебезнең Татар халкын, Татарстан Республикасын һәрвакытта да дөрес юл белән алып барып, матур эшләр белән генә куандырсак иде үзебезнең халкыбызны. Гомер-гомергә авыл халкы куанган, мактанган үзенең эшләре белән һәм инде аның нигезе булып торган һәрвакытта да үзенең мал-туары белән, бигрәк тә үзенең йортында сыер малы булса, без аны инде әйтәбез, авылдагы булган сыер, тормыш нигезе дип. Шул күзлектән чыгып, Татарстан җөмһүриятендә һәм үзебезнең Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгында безнең эшләнгән программалар менә Үзебезнең халыкны җитәкләп, аларга ярдәм итеп, шул кәсепләрен югалтмыйча, үзләренең көннәрен, тормышларын алып барырга ярдәм итүгә юнәлтелгән программаларыбыз эшли. Мин инде менә үзебезнең операторга кушсам, слайдны ачсагыз, безнең Татарстанда җитештерелгән продукциянең күләмен без әгәр карасак, 260 миллиардка якын продукция җитештерелә, шуның яртысы, шәхси хуҗалыкларда һәм крестьян-фермер хуҗалыкларында җитештерелгән продукция. Бу бик зур эш. Безнең миллионга якын халкыбыз авыл җирлегендә яши. Шуларның, әйтәбез, 555 мең безнең бүгенгесе көндә бар Хуҗалыкларда тора торган безнең йортларыбыз, ул личный подворье дип атала. Һәм шуларның 65 меңендә савым сыерларын һәм мөгезләр терлек тоталар. Шуларның күләме, саны бүгенге көндә 110 мең савым сыеры бар. Бу цифрларны ни өчен әйтәм? Чөнки бүгенге көндә һәрбер кешене Авыл, авылда сыер тотарга мәҗбүр итү, итеп тә булмый, андый бурычны без куймыйбыз да. Бер тапкыр сыерны бетергәннәр икән, ул кешеләр инде яңадан сыерны кайтару өчен бик нык тырышлык итәргә кирәк яки ниндидер булса чаралар кулланырга кирәк. Ул чаралар бүгенге көндә безнең актив рәвештә эшли. Мин шулар турында кыскача әйтеп китәрмен. Әлбәттә, без үзебезнең Авыл хуҗалыгы министрлыгы бинасында үткән Пленар утырышта, сессиядә инде сөйләштек алар белән, алар турында сөйләштек, күбесенчә фикер алышулар булды. Һәм ул тәҗрибәне мин тагын бер тапкыр инде ассызыклап әйтеп, әйтеп китәсем килә. Икенче слайдны кабызсагыз. Менә бу ярдәмнәр турында. Бар республика программалары, бар безнең федераль программалар. Белгәнегезчә, унберенче, уникенче елларда Татарстан Республикасында гаилә фермалары программалары эшли башлады. Шул программа нигезендә кем 25 башка хәтлек сыер малын тотам дип гариза язган булса, шәхси хуҗалыклардан фермер хуҗалыгы булып оешкан үзебезнең гаиләләргә бирелде 1 миллион сум күләмендә дәүләт ярдәме. Кире кайтарылмый торган 5 еллык бу программа, 5 ел дәвамында кешеләр Фермер хуҗалыклары менә шул сыерлар асрап, продукция җитештереп сатырга тиешләр иде. Ул программа уңышлы гына үтәлде дип әйтсәк тә була бүгенге көндә, чөнки ул фермаларның нигезе булган Россия Федерациясе программасы, начинающий фермер, семейный ферма программалары барыгыз да ишеткәнегез бардыр, шулай бит? Шул программалар бүген федерация тарафыннан эшлиләр. Безнең бүгенге көндә 1205 федераль программа белән төзелгән гаилә фермаларыбыз бар. Инде менә шул программалар нигезендә фермер хуҗалыклары ел саен 18 процент үсеш белән баралар. Мондый үсешне, белгәнегезчә, уникенче елны Кытай Республикасы җиткән иде, еллык үсешне. Шулай бит? Ә безнең менә фермерларыбыз шул күләмдә үсешкә җитешкәннәр иде. Инде шәхси хуҗалыкларга килгәндә, ел саен Моңынчы күзәтелде, ел саен 5, 6, 7 меңгә шәхси хуҗалыкларда сыер саны кимеде. Бу күренеш барыбызны да борчыды, чөнки сыер бетсә, авылда кеше китә, гаиләләр кими, балалар калмый, мәктәпләр, садиклар ябылуы мөмкин. Республикада кабул ителде Дәүләт Советы тарафыннан республика законы, шәхси хуҗалыкларны үстерүгә юнәлтелгән закон. Ул закон нигезендә без Кечкенә генә сарайлар, фермалар төзү буенча программа кабул иттек. Мин аны ни өчен иң беренче шунысын әйтәм, ул халык тарафыннан иң нык сорап алынган, иң бүгенге көндә актив эшли торган программа. Кемнең ике сыеры бар, ул гариза яза һәм үзенә йөкләп ала. Ул сыер санын бишкә җиткерергә, өч, өч сыерны арттыра, шулай бит? Шуны дәлилләп, башкарма комитет безгә документ юнәткәннән соң, без шул гаиләгә 120 мең сум күләмендә субсидияне бирәбез. Бу аларга мөмкинлек бирә чыгымнарын капларга, мал алырга, терлек азыгы алырга. Ә кемнең инде өч сыеры һәм аннан да күбрәк сыер бар икән, тагын бишне арттырам дип гариза яза икән, аларга субсидия күләме 200 меңгә тиң була. Кемнең быелгысы елдан керә инде биш сыеры һәм аннан да күбрәк сыеры бар, тагын бишне арттырам дип йөкләмә ала икән, гариза яза икән, аларга субсидия 300 мең сум күләмендә кире кайтарылмый торган субсидия бирелә. Бу ярдәмнәр әле безнең республика бюджетыннан бирелә торган ярдәм. Ул грант түгел, ә ничек әйтәбез, гариза язып, заявительный форма, заявление белән килгәннән соң бирелә торган субсидия. Моңардан тыш бар, безнең гаилә фермаларына ярдәм итәләр саву аппаратлары алыр өчен муниципаль берәмлекләр, район хакимиятләре һәм инде менә Зәй районы гына да бер елны 80 саву аппаратын күп сыерлы өч һәм анардан да күбрәк булган гаиләләргә бюджеттан бүлеп бирделәр. Бу бик зур этәргеч. Шул, шуның аркасында соңгы 20 ел эчендә без менә әйтәбез, 16-17 елларда шәхси хуҗалыкларда сыер санын киметүне туктата алдык. Безнең бүгенгесендә 10% мең сыерыбыз бар икән, ул менә үзгәрмичә тора. Һәм инде әйтәбез бит инде, бар статистик мәгълүмат, бар шәхси хуҗалыклар бирә торган мәгълүмат, бар авыл җирлекләре бирә торган һәм ветеринарлар кан алганда бирә торган мәгълүмат. Шулай бит инде. Ул кайбер вакытны Ринат Зиннурович йөри иде, әйтәм, кемнекедер күбрәк, кемнекедер азрак иде. Бүгенге көндә ул бөтенесе дә тигезләште. Чөнки субсидия бирәбез һәрбер сыерга 3000. Аны һәрберсе дә аласы килә бит инде. Кәҗәгә былтыргысы елны субсидия бирдек. Савым кәҗәләренә 1000 сум субсидия бирдек. Элек кәҗә саны где-то 13 мең йөри торган, бүгенге көндә кәҗә саны 45 мең. Теге учетка куелмаган. Бар бит инде. Кәҗә мал түгел, тегесе туган түгел дигәннәр бит инде. Шуның кебек менә ансы да ярдәм итте безгә күпмедер мал санын учетка бастырырга. Барысы да менә шул ярдәмнәр аркасында без әйтәбез инде, халык үзенә мөмкинлек тапты зур фермаларда. Бүген эшләргә бөтен кешегә дә мөмкинлек юк, чөнки зур егәрлекле техника. Әйтәбез, зур күләмле башкара торган безнең чәчү комплекслары. Алар бүгенгесендә Күпмедер кешене эшсез калдырдылар. Ә авыл җирлегендә кеше шуннан китәргә теләмичә, үзенең туган йортына, туган җиренә бирелеп эшләгән кешеләр бүгенге көндә эшсез калмасын өчен менә бу ярдәмнәр кешегә мөмкинлек бирә продукцияне җитештереп шәхси хуҗалыкта, аны сатып тормыш итәргә. Әйе, җитештерү җиңелрәк. Бүген авыл җирлегенә барсаң, сөт бәяләре төшкән. Бүген йонны алмыйлар, сарык тиресен алмыйлар, башкасын алмыйлар, бәрәңгене, яшелчәне урнаштырырга урын юк. Менә ул проблемаларны да без чишелешен таба башладык. Нинди мөнәсәбәт урнаштырдык? Бүгенге көндә һәрбер районга һәм һәрбер җирлеккә җиткерелде шундый бурыч хөкүмәт тарафыннан, үзебезнең җитәкчелек тарафыннан. Эшкәртү һәм җитештерү кооперативларын булдырырга. Җитештерү кооперативлары ул инде берләшергә тиешләр хуҗалыклар, фермерлар, ә эшкәртү һәм сату кооперативларын без аны грант бәрабәренә башкарабыз. Грантлар безнең каралган бер кооперативка бүгенге көндә без бирәбез. 30 миллионга хәтлек кире кайтара алмый торган грант бюджет тарафыннан. Шуның шул грантларны без грантлар аркасында 2 ел эчендә 20 кооператив төзедек. Әгәр монда менә егетләр булса, иң эшли торган кооператив безнең яхшы иттереп эшләп киткән кооперативның берсе Индюшина Мадяров Илнур җитәкли аны. Зеленодольский районында алар бүгенге көндә фермерларда җитештергән күркәне үзләрендә алып килеп суеп, мясокомбинат аркылы эшкәртеп, сәүдә челтәрләренә тараталар. Инде кемнәр фермерлар күркә итен үстерәләр, күркәне үстерәләр, аларга бер айлык күркәне инкубатордан чыгарып бирәләр, комбикорм бирәләр, яки инде комбикормны үзләре ала, ничек сөйләшәләр. Бу бик отышлы. Шундый ук мөнәсәбәттә эшли безнең Олы Елга дигән кооператив сөт сөт җыю буенча. Ул Исмагилов Зөфәр Нургалиевич, ул безнең Балык Бистәсе районында урнашкан. Ул элеккеге үзе отставной, отставкага чыккан участок милиционеры, ләкин менә эшкә эшне туктаткач, ул инде менә шул сөт җыю белән шөгыльләнеп, бүгенге көндә инде кооперативын сафка бастырып, сәүдә челтәрләренә үзенең продукциясен кертә. Ләкин аның сөте разливать итсә дә, шул вакытта каймагы ясаса да натураль. Теге аның сәүдә челтәрләре аныкын бик алырга егылып төшеп тормыйлар, чөнки аның 2 көннән соң или 1 көннән соң ачый башлый. Натуральный әйбер бит. Шуның өчен менә сату проблемасы яки сәүдә челтәрләренә керү проблемасы бар. Без ул мәсьәләнең чишелешен ничек таптык? Һәрбер Казанның һәрбер районында без төзедек, әйтәбез инде, шатерлы площадкалар, шатровый площадка дип атыйбыз без аны, түбәсе ябылган, лавкалар ясалган, тимер конструкциядән электр кергән, ограждениесе бар. Шунда фермерлар, шәхси хуҗалыклар үзләренең продукцияләре белән Казанның җиде площадкасына килеп, көн саен сәүдә итә алалар. Моның өчен сатка, килеп саткан өчен бер тиен дә акча алынмый алардан. Ә инде безнең шимбә көнендә үтә торган ял көне ярминкәләрендә ул площадкада безнең бөтен районнардан килеп сәүдә итү мөмкинлеге бар. Шундый ук площадкалар эшләнгән Яр Чаллы шәһәрендә һәм без бүгенге көндә тагын да алга киткән площадка безнең бар. Ул безнең сәүдә ярминкәсе площадкасы Агропромпарк. Сез анда күбегезнең булганы бардыр, шулай бит инде. Андагы Зур шундый мәйданчыкны кечерәйтеп без ясадык һәрбер районда. Бүген җиде проект гамәлгә кереп бара. Иң беренчесе аның Зәй шәһәрендә тормышка ашырылачак. 120 миллионга саналган ул безнең проектлар. Анда эшкәртү һәм сату цехлары булдырылачак һәрбер районда. Бу фермерлар өчен һәм шәхси эшмәкәрләр өчен эшләтелә торган менә площадкалар. Ә инде халык яратып алган программаларның тагын берсе, ул, например, әйтәбез инде, мәсәлән, кемнеңдер бер сыеры бар, яки гомумән сыеры юк, сыер җиткерәсе килә икән шәхси хуҗалыкка, алган тананың, сатып алган тананың 15 меңен шәхси хуҗалыкка кире кайтарып бирәбез. Аның өчен документ белән килә. Авыл советы аны раслый, электрон хуҗалык китабына кертә һәм шуннан соң без аларга 15 меңне бирәбез. Әгәр ул аны, әйтәбез инде, товарлыкны сөтчелек фермасыннан алып кайткан булса, элеккечә колхоздан алып кайткан булса, шуннан документ нигезендә бирәбез. Әгәр инде племенной хуҗалыктан алып кайткан икән инде, аңарга 20 мең сум кире кайтарабыз. Башка төбәктән, Чувашиядән, Маридан, Удмуртиядән, Башкортстаннан, Самарадан алып кайта икән безнең границадагы, аларга һәрбер башка 30 мең сум күләмендә безнең кире кайтарылып бирелә торган акча каралган. Бер гаиләгә биш башка хәтлек бер елга рөхсәт ителә. Бер ел үткәннән соң тагын кемнәрдер мөрәҗәгать итүчеләр бар. Бу бик отышлы һәм инде Шуның бәрабәренә без былтыргысы елны гына да 2500 гә якын сыерны сыерны тагын да арттыра алдык. Ул бер республика өчен ярап тора бит әле, шулай бит? Шул ук вакытта Татарстан Республикасы бүгенге көндә иң күп сөт җитештерүче регионнарның берсе, без лидер. Россиядә без, бездән дә күбрәк сөт җитештерүче субъект юк. 1 800 000 тонна сөт, ул безнең горурлыгыбыз. Һәм инде Шуны җитештерүдә безнең шәхси хуҗалыклар да катнаша. 400 мең тонна сөт шәхси хуҗалыклардан сатып алына. Бу сөтне арттыру өчен безнең төрле программалар эшли. Безнең бурычыбыз бар 2020 елга 2 миллион тонна сөт җитештерергә, ләкин, ләкин безгә каршылыклар менә туып тора бит аны, көтмәгән ул. Не было печали, нәрсә, черти накачали диләр бит инде. Сөт бәяләре төшеп китте. Аны тотып торып булмый. Ни өчен? Чөнки төрле төбәкләрдән, бигрәк тә Белоруссиядән коры сөт керә, анда пальма мае керә һәм шул вакытта фальсификат керә. Безнең үткән коллегиядә үзебезнең президентыбызга мөрәҗәгать иттеләр хакимият башлыклары, фермерлар, кооператив җитәкчеләре бу мәсьәләгә ачыклык кертергә һәм Путинга, үзебезнең хөкүмәт җитәкчесе Медведевка мөрәҗәгать белән чыгарга, фальсификатны һәм коры сөтне кертүне туктатырга. Безнең инде президентыбыз үзенең йөкләмәсен үтәде. Сочида үткән форумда ул Дмитрий Анатольевич Медведевка чыгышында һәм чыгыш белән ясады һәм хат белән мөрәҗәгать итте. Бу хат бүгенге көндә Дворковичка инде имзаланып премьер-министр тарафыннан юнәлтелде һәм бүгенге көндә сез ишеткәнегез булса, 26 февральдән башлап Белоруссиядән кертелә торган сөтне чикләү буенча Роспотребнадзорның карары чыкты. Шулай бит? Бу без көтәбез, күпмедер вакыттан соң инде сөт бәяләре стабильләшер һәм әкрен-әкрен генә үзенең элеккеге юлына кайтыр дип ышанабыз. Ләкин, мәгълүмат буенча, Россиягә кергән сөтнең, коры сөтнең күләме бер елга җитәрлек дип әйтәләр. Менә шуның өчен без, әгәр әйтәбез икән, 350 градуска хәтле җиткереп киптерелгән сөт, аңардан бүгенгесе көндә аны киредән сөткә, сөткә әйләндерер өчен бит инде берничә ысулы бар. Мин менә үзем районда эшләгәндә аны ничек эшлиләр иде. Или анарга сыворотка кушалар, Май ясаганнан, сыр ясаганнан калган. Яки кушалар обрат, шулай бит инде, майны ясаганнан соң калган. Инде хәзерге вакытта чирканмыйлар, су белән химияне кушып та. Шуны шул сөтнең бәясе бүгенге көндә май ясый торган заводларга аның үз кыйммәте төшә 10 сумга. Без сөтне җитештерәбез, үз кыйммәте төшә 14-15 сумга, ә алар 10 сумга сатып алып, менә шуңардан май, сөт, май, каймак, йогурт, башкаларын ясыйлар. Без шуны эчәбез, белмичә. Балаларыбыз эчә, киләчәгебез нишли, беркем дә белми. Ул бит инде, әйтәбез, төрлечә Уйлап карыйсың, бүгенге көндә контролирующий органнар бар, бүгенге көндә хөкүмәт бар, таможня бар. Менә бергә эшләсәк кенә без бу мәсьәләләрне чишелешен табырбыз дип торабыз. Безнең халык бит инде ничегрәк эшсезрәк булса, шул әйбәт дигән булабыз. Шулай бит инде. Бөтенесе алай туры килми. Шуның өчен менә булган ярдәмнәр ул бер яктан, ә икенче яктан экономик мөнәсәбәтләр китереп шулай безгә йогынты да ясыйлар. Ләкин татар халкы һәрвакытта да бердәмлек белән яшәде, хөкүмәтебезгә ышанып яшәде. Менә без шул программаларны Дәүләт Советы белән, үзебезнең Дәүләт Советының рәисе Фәрит Мөхәммәтшин белән Ел саен ике тапкыр, яз һәм көз көне эшмәкәрләр, фермерлар белән, шәхси хуҗалыклар белән һәм үзебезнең авыл идарәләре белән, авыл җирлеге идарәләре белән очрашып, нәтиҗә ясыйбыз. Былтыргысы елны 100 премия бирелде, 50 меңнән иң яхшы гаилә фермасы дигәнгә. Конкурска, иң яхшы шәхси хуҗалык дигән конкурска, иң яхшы авыл җирлеге дигән конкурска менә шундый премияләр без тапшырдык. Әле бүгенгә менә җыелышка килгәнче без республика конкурсын үткәрдек. Гаилә фермалары династиясенә. Династия дигән сүз бит инде бабасы, әтисе, малае булырга тиеш. Шулай бит инде, фермер хуҗалыгы җитәкчесе. Бер үк фермада эшләү, фермер хуҗалыгында эшләү түгел, гаилә белән, ә һәрберсенең булырга тиеш. Шундый фермер, биш менә гаиләне без иртәгә үтәчәк фермерлар съездында бүләкләячәкбез. Ул күпмедер кызыксындыру чарасы, һәрбер стимул шундый булырга тиеш дип уйлыйбыз. Шуның өчен безнең берлек белән яшәү, социаль, икътисади мәсьәләләрне чишү, Министрлык аркылы эшләнә торган, былтыр эшләде 37 программа, Кабинет министров аркылы үтә торган. Быел өстәлде тагын бер программа, 38 программа. Шуларның барысы да авылның социаль икътисадын хәл итүгә эшләнгән программалар. Ул юллар салу, клублар салу, ФАПлар салу. Шул вакытта без әле магазиннарга барып җитми, эшмәкәрләр барып җитми торган кечкенә авыллар бар, аларга магазин салу бюджет тарафыннан һәм инде автолавкалар белән сату оештыру. Алар барысы да юнәлтелгән бүгенге көндә халыкның социаль, икътисадый хәлен яхшыртырга. Инде мин әйтмим, авылларда яктырту приборларын куйдыру урамнарга. Һәм иң ошаган программаларның берсе безнең җирле үзидарәләр тарафыннан һәм үзебезнең президентыбыз шундый карар кабул итте. Программа ул русча әйтсәң софинансирование программасы дип атала. Әгәр җирлек үзенең халкы белән референдум үткәреп 1 миллион акча җыя икән, Президент тагын өстәп бирә 4 миллион. То есть 5 миллион акча шул җирлеккә тотарга. Юл саламы анда, зиратны яхшыртамы, шулай бит инде, ихатасын, нинди эшләр эшлисе килә, су кертәме, менә бу эшләргә тотыла торган программа. Ул бөтен районнарда да, бөтен безнең авыл җирлекләрендә дә башкарылып чыкты. Быелгысы елны да без аны дәвам итәбез. Әле безнең программабыз бар. Зур шәһәрләр янында бит инде бакчачылык бик зур этәргеч алган. Шулай бит, зур эшчәнлек белән алып барыла. Бакчачылыкны үстерү буенча, андагы коммуникацияләрне төзекләндерү буенча президент тарафыннан кабул ителгән программа эшләде. Былтыргы елны 500 миллион, 550 миллион сум акча бүлеп бирелде. Утны, суны һәм юлларны һәм чүплекләрне чүп җыя торган контейнерлар урнаштыру буенча. Быелгысы елда да ул программа дәвам итә. Без өч ел эчендә менә бу программа белән якын тирәдәге бакчачылык җәмгыятьләрен дә күпмедер ярдәм этәргеч ясап чыгарабыз. Ә инде аларга да президент тарафыннан карар кабул ителде, әгәр алар бер сум җыялар икән, бер сум янына тагын 2 сум өстәп бюджеттан акча биреләчәк. Ул алар өчен дә күпмедер этәргеч. Чөнки һәрберсе авыл хуҗалыгы продукциясе җитештерәләр. Без бит инде әйтәбез, нинди генә вертикальдә кеше эшләмәсен, министрлыктамы, шәһәрдәме, һәрберебез өч тапкыр кимендә горизонталь өстәлгә утырып, ниндидер ризык кулланырга тырышабыз, шулай бит? Ул ризык кайда җитештерелә, нинди сыйфат белән җитештерелә, безнең өчен бик мөһим. Менә шул күзлектән чыгып эшләнгән программалар халык тарафыннан хупланды, алар белән кызыксыналар. Без инде һәрбер районда булганда, җитәкчелек белән очрашканда бу программаларны камилләштерү өстендә эшлибез. Мин инде уртак фикерне чыгып әйттем. Безнең күп төбәкләрдә менә чыгыш ясаганда әйттеләр, ул программалар юк дип. Без Ак көнләшү белән Татарстанга карыйбыз, диләр. Бездә дә булсын иде, дип менә чыгыш ясадылар. Инде күбесе Ләзурыч тәкъдим ясадылар, үзләрендә җитештергән продукцияне дә Казан сәүдә челтәрләрендә яки ярминкәләрдә сатуны оештырырга Свердлов өлкәсеннән килде менә. Без ул программаларны кабул итеп алдык, бергә эшләрбез дип ышанып калам. Конгресс эшенә мин телисем килә, уңышлы эшләр, һәребез дә, һәрберебез дә сау-сәламәт булып, тәҗрибә туплап, гаиләләребезгә исән-сау кайтып җитәргә насыйп булсын. Уңышлы эшле көннәр, эш, эш көннәре телим.